Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Allahu Teala adam balasın kişini bilgili bir fitra. Fitra degan söz indi ol естество, aның tabiiy halati bilan yaratgan. Мәсәлән, әгәр дә кичкенә балаларны игътибар итсәгез, карасагыз, әле балага, мәсәлән, ир балага 2-3 яшь кенә ул инде машина тотып, чүкеч тотып, нәрсәдер рәтләп йөргән була, нәрсәдер барып йөргән була. Ләкин шул ук вакытта кыз балага карасагыз, ул курчак тотып йөргән була. Инде башка балаларны күреп, аларның коляскаларын итеп йөргән була. Я булмаса, әнисе кир юа башласа, килеп аңа булыша башлый. Ә ир балага бу әйбер кирәк түгел. Ягъни Аллаһы Тәгалә ир балага һәм кыз балага билгеле бер табигый халатын салган. Ислам дине менә шушы табигый халатны саклаучы дин ул. Ягъни ислам дине кешене яшәргә өйрәтми. Кешене берәйбердән тыймый да, бер нәрсәне рөхсәт итми дә. Бары тик ислам дине кеше нәрсә белән туган булса бу дөньяга, нинди табигый халаты белән, шуны саклаучы гына. Әгәр дә берәр нәрсәне кушса, димәк безнең табигый халатыбыз шуңа омтыла. Әгәр тыя икән, димәк безнең табигатыбызга, тормышыбызга бу зыянлы әйберләр. Менә шуны шулай итеп динне карарга кирәкте. Кемдер уйлый, мәсәлән, бу тормыш үзеннән үзе бара дип. Әгәр дә бу тормышны үзеннән үзе генә бара торган итеп калдырсак, гаилә тормышын, эшне, мәсәлән, бала тәрбиясен без бик күп хаталар ясарбыз. Бүгенге көндә ир кеше белән хатын кызның урыны табигатьтә буталган. Буталган һәм югалган. Аларны хәзер инде айырып та булмый. Мәсәлән, ир кеше эшләгән эшне хатын кыз да эшли, хатын кыз эшләгән эшне ир кеше дә эшли. Шуның кадәр буталып бетте ки, кайбер хатын кызлар үзләрен ир итеп тота башладылар, ә кайбер ирләр үзләрен хатын кыз итеп тота башладылар. Бу үзгәреш аларның хәтта җинесләренә тәэсир итә башлады. Ирләргә ирләр, хатын кызларга хатын кыз ошый башлады. Бу менә шушы эмоциональ тотырыксызлыктан, кеше үзенең фитрасын, табигатен югалтудан килгән зыян. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ләгънәт булсын ирләргә охшарга тырышкан хатын кызларга һәм ләгънәт булсын хатын кызга охшарга тырышкан ирләргә" ди. Менә бу хадисне ул кайчан әйтә? Бу хадиснең бар үз вакыйгасы. Бер хатын кыз ат өстенә менеп атлана, сугыш киемнәрен кия, атка атланганда ул ике аягын җырып атлана, димәк аның итәге юк дигән сүз. Һәм шул рәвешле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям яныннан китеп бара. Моны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күрәдә, хатын кызның атка шулай атланганын, сугыш киеме кигәнен, ягъни ирләр кебек кыланганын күреп ала да, менә шушы сүзне, шушы хадисне әйтә. Ләгънәт булсын хатын кызга охшарга тырышкан ирләргә һәм ир кешегә охшарга тырышкан хатын кызларга ди. Бүгенге көндә хатын кызлар ирләргә охшарга тырышмый микән? Ә бит алар бөтенесендә нәкъ ирләр кебек эшлиләр. Минем хәзер ирләргә кагыласым килми, күбрәк хатын кызларга кагыласым килә. Ни өчен дигәндә, җәмгыятьне үзгәртүче, тәрбияләүче, саклаучы да, бузучы да хатын кыз. Әгәр дә хатын кызга игътибар итсәгез, бүгенге көндә ул чалбар кияме? Кия. Чалбар кию белән хатын кызның йөреше үзгәрә. Ул киң-киң итеп атлап йөри башлый, кулларын бик озын итеп силки башлый. Ә бу үз чиратында башка мускулларның эшләвенә тәэсир итә. Һәм аның гәүдәсе ирләр формасын ала. Әгәр дә карап карасагыз, шуннан да җилкәләр киңәя башлый. Инде тазлары тарая башлый. Аякларында, мәсәлән, икры мускуллары ныгый башлый. Ә бу үз чиратында аның хатын кызлыгын, нәфислеген югалта. Тышкы яктан ирләргә охшый башлый. Ләкин моңа кадәр инде аның ички ягы ирләрнеке кебек булган, ирләрнекенә әйләнгән. Бу башлана тәрбия вакытыннан ук. Егетләргә һәм кызларга бездә бер төрле мөнәсәбәт, бер төрле бүләк, бер төрле
жаза, бер төрле караш, ләкин болай була алмый. Егетнең һәм кызның, аларның үзләренең, алар физиологик яктан да аерылалар. Һәм аларга тәрбия дә, эмоциональ караш та икесенә ике төрле. Син кыз кеше сиңа болай ярамый, син егет кеше сиңа болай ярамый дип балаларны үстерүдән килә. Шулай ук гаиләдә дә үзлен ирләр кебек үстерелгән кыз бала кияүгә чыкканнан соң үзен ничек тотарга икәнен белми. Ир кеше табигаты ягыннан ул хуҗа булырга өйрәнгән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ирләр ярата сүз тыңлаганны" ди. Димәк, ул хуҗа буларак аның табигаты шулай. Ул нәрсәдер әйтергә, бәлки ниндидер бер фарман чыгарырга, нинди дә булса, мәсәлән, боярак тоны белән сөйләшергә тырыша. Ә хатын кыз бит шулай ук тәрбияләнгән, аңа бу ошамый. Һәм ул каршы дәшә башлый. Иретмә, беләм, син кем, мин кем? Ә бу чиракта инде ир кеше түзә алмый һәм әлбәттә кычкырышка китә. Ә инде түзгән ирләр чүпрәккә әйләнә, юл куя башлыйлар. Алар үзләре хатын-кызга әйләнәләр шушы гаиләдә. Менә шулай итеп, гаиләдә мөнәсәбәт бозыла. Бер-берсен яратышып иләнешкән егет белән кыз бер ел эчендә аерылышалар. 60% аерылган гаилә бер ел эчендә аерыла икән. Менә бүгенге көндә статистика шуны раслый. Ничек инде ул? Бер-берсен яратышалар бит алар, тартылалар. Берсеннән берсе башка яши алмыйлар. Ләкин беренче елны инде алар аерылуга барып җитәләр икән. Менә шулай итеп бүгенге көндә һәр берсе дә үзенең урынын югалтып бара башлады. Хатын-кыз әлбәттә эшләргә шулай бит хаклы. Әлбәттә хатын-кыз машинада йөрергә, сорамыйча чыгып китәргә, я булмаса теләсә кайсы вакытта әйләнеп кайтырга. Бөтенесенә хәзер хатын-кыз хаклы була башлады. Әлбәттә бер караганда аның ирекләре киңәйде, ләкин ул югалтты үзенең тип иреген. Хатын-кыз булу иреген югалтты. Ул хәзер тыныч кына өйдә эшләре белән шөгыльләнә алмый. Шушы иреклеккә омтылу аркасында. Иртә таңнан аңа эшкә барырга кирәк, ул шуны эшләргә мәҗбүр. Ул хәзер инде рәхәтләнеп ир куенына кереп, тыныч кына ята алмый. Ул уйларга мәҗбүр. Бүген нәрсә белән түлибез фатирыбызга? Бүген ипотеканы нәрсә белән каплыйбыз? Баланы кайсы бакчага бирергә, кайсы мәктәпкә бирергә? Кем алып бара, кем алып кайта? Чөнки ул үзе теләп шушы хукукны үзенә алды. Иреннән тартып алды. Миңа кирәк, мин ирекле диде. Һәм инде ул шушы иреге белән башка ирегеннән мәхрүм булды. Менә шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ләгънәт була шундый хатыннарга, ләгънәт була шундый ирләргә." Ләгънәт дигән сүз бу Аллаһ Тәгаләнең иң зур җәзасы. Аннан зуррак җәза юк. Шайтанга Аллаһ Тәгалә үзенең ләгънәтен төшерде. Димәк, бу җиңел әйбер түгел. Бу җәмгыятьтә уен әйбер түгел. Бу җәмгыятьне тарата торган, аның нигезенә чаба торган әйбер. Һәм без моны бүгенге көндә күрәбез. Балаларның әстүеннән, үлемнең күбрәк булуыннан, ирләрнең иртәрәк үлүеннән, аларның ишүеннән, эмоциональ тотрыксызлыктан, әлеге дә баягы җенесләрен үзләренең кем икәнен белмәгән һәм югалткан ир һәм хатыннардан без моны күрәбез. Менә бу авыру, җәмгыять чире шушыларның бөтенесенең дә сәбәбе булып тора. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.